MTV. Сәлем. Гадәттәгечә яшьлек тауышы хит парады резидентлары белән сезне мин Диана Таҗетдинова таныштырырмын. Ә җырчыларның иҗатын караган арада сериаллар һәм кинолар хакында сөйләшербез. Кем нинди фильмнар карый? Бәлки араларында сериаллар яратучылар да бардыр. Хәзер барысын да белербез. Киттек. Яшьлек тавышына бер җырчы кушылып китә. Алдынгылар рәтендә булуда аңа уңышлар теләп тыңлап узыйк. Карыйбыз. Yakta yıldızlar yirakka dәшә, barda yakında sina yanəşə. Xıyal qanatı üssəyinlərdə, turmuşqa aşa, bilik köklərdə. Bəxtіңнән ең nurlansın, kişər yılğan yirak yol alsın, Sözlərindən şerbət daralsın, düşmanların dost bolup kalsın. Yüreğini tınla xıyallarına, şınlaşsın yaktı oylarda. Yazmışına bugün özün koca, barısı da senin kollarda. Көктен қарасам, барда бір ұшта, bu dünya buji, өзі тамаша. Изгі қияллар ашар тұрмышқа, барсы да болыр, көклер болышса. Бәхтіңнән ең нұрлансын, кешер йылған ерақ yol алсын, Sözlərindən şerbət daralsın, düşmanların dost bolup kalsın. Yüreğini tınla xıyallarda, şınlaşsın yaktı oylarda. Yazmışına bugün özün koca, barısı da senin kollarda. Pa-pa-pa-para-param, pa-pa-para-param, pa-pa-pa-para-param, para-ra-ra-param. Xıyal kanatı Örülsün kökке, Üç xıyalımda Bar büyüklükке, Süyü yaratу Kil gümürlükке, Bizning көңілге, Dərtli yürekке. Bəxtіңнәn ең nurlansın, Kişer yılğan yirak yol alsın, Sözlərindən şerbət daralsın, Düşmanların dost bolup kalsın. Yüreğini tınla xıyallarda, şınlaşsın yaktı oylarda. Yazmışına bugün özün koca, barısı da senin kollarda. Pa-pa-pa-para-param, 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 para-ra-ra-param, pa-pa-pa-para-param, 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 para-ra-ra-param. Hey! Альбина Кармышеваның караган соңгы сериалы «Мажор». Хәзер ул кино сериаллар карамый, вакыты юк. Ә буш вакыты чыкса, Comedy Club карап күңел ачып ала икән. Килдім әлі сезінің янға, әйтір сөзім болғанға. Матур яқты ойларымнан, көңіл ташып толғанға. Тіләклерім менің сізге, сау сәлемет болығыз, матур бол
булсын эшләрегез, якты булсын юлыгыз, кояшлы булсын күгебез, ямлы булсын көнебез, тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Кояшлы булсын күгебез, ямлы булсын көнебез, тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Сугышлар булмасын җирдә, балалар шат булсыннар, дус туган якыннар безне сөендереп торсыннар. Теләкләрем минем сезгә, сау сәламәт булыгыз, матур булсын эшләрегез, якты булсын юлыгыз, кояшлы булсын күгебез, ямлы булсын көнебез, тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Кояшлы булсын күгебез, ямлы булсын көнебез, тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Бик кадерле булып кына матур тормышта яшик, бергә булып, бердәм булып, җиргә шатлык теләшик. Теләкләрем минем сезгә, сау сәламәт булыгыз, матур булсын эшләрегез, якты булсын юлыгыз, кояшлы булсын күгебез, ямлы булсын көнебез, тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Кояшлы булсын күгебез, ямлы булсын көнебез, тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез. Тиеп шатлык мизгелләрен, җырлап торсын күңелебез, җырлап торсын күңелебез. Илнар Гыйльманшин гомумән сериаллар карамый, ә фильмнарның күбрәк комедия, боевик жанрын карарга ярата икән. Шулай ук егет Стэтхэм катнашкан бар фильмнарны карап чыктым дип мактанды. Экраннарда Стэтхэм фанаты Илнар Гыйльманшин. Жәйгет күннәр, болында гүлләр, кайда калдылар, соң ул чакылар. Тәүге саф хисләр, тылсымлы кишләр, кайда безнең ялкын учакылар. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син, кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз, өметләнеп сине көтәм мин. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем, кайда син, кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз, өметләнеп сине көтәм мин. Әйләнді жырға, кайчан бергә тормыш корырбыз. Искә төшереп үткән чакларны, бергә бик бәхетле булырбыз. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем,
Кайчан очрашабыз, Өметләнеп сине көтәм мин. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, Мәхәббәтем кайда син? Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз, Өметләнеп сине көтәм мин. Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз, Синдә уйлыйсың, синдә көтәсең, шулай гомерләрне үтәсең. Тизрәк күрешик, барсын аңлашик, бушка яшьлегебез үтмәсен. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, мәхәббәтем кайда син? Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз, Өметләнеп сине көтәм мин. Мең төрле сорау, мең төрле юрау, Мәхәббәтем кайда син? Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз, Өметләнеп сине көтәм мин. Кайчан күрешәбез, кайчан очрашабыз, Өметләнеп сине көтәм мин. Шатлыгым минем клибы белән хит парадыбызда катнашучы Адель сериалларда, киноларда карарга ярата. Соңгы караган киноларның берсе «Куда приводит мечтаны» ул сезгә дә карарга киңәш итә. Бу фильмны караганнан соң тормышка караш үзгәрә. Минутның да кадерен белә башлыйсың дип сөйләде ул. Бүген шундый матур көн, ә миңа укуга барасы бар. Бәхетлеләр туа диеп язда, сыер ышыклары кунап сайрый талда. Мин гашыйкка шулай тыйыламын, күзен кысып көлә күктә айда. Рәхмәтлемен һәр туасы таңга, әти-әни якыннарым янда. Бәхет өчен тагы ни кирәк соң, шатланам мин рәхәт булгач җанга. Рәхмәтлемен һәр туасы таңга, әти-әни якыннарым янда. Бәхет өчен тагы ни кирәк
Илсур Мустафин бір генә сериалны искә алды. «Прости меня, мама». Суперский сериал. Вакытыгыз булса карап алыгыз дип киңәш итте ул. Киңәшеңә колак салырбыз, Илсур. Әлегә клибыңны карыйк. Гомерләре керен усыныга, исмиләр җилләрдә карышыга. Сөюнең иң татлы чагында, мизгелләр каядыр ашыга. Мизгелләр, мизгелләр, туктагыз сөюнең иң татлы чагыбыз. Әзгенә, ашыгмый торыгыз бик, ерак барасы юлыбыз. Җитешеп калырга татырга, сөюнең шатлыгын рәхәте, кешегә гомергә бер генә бирелә сөелү бәхете. Мизгелләр, мизгелләр, туктагыз сөюнең иң татлы чагыбыз. Әзгенә, ашыгмый торыгыз бик, ерак барасы юлыбыз, юлыбыз. Мизгелләр, мизгелләр, туктагыз сөюнең иң татлы чагыбыз. Әзгенә, әзгенә, ашыгмый торыгыз бик, ерак барасы юлыбыз. Мизгелләр, мизгелләр, туктагыз сөюнең иң татлы чагыбыз. Әзгенә, әзгенә, ашыгмый торыгыз бик, ерак барасы юлыбыз, юлыбыз. Дуслар, ошаткан клипларыгыз өчен 1320 номерына тавышлар юлламый калмагыз. Хит парадыбызда кем беренче булуын сез генә хәл итәсез. Buzlarında tatlıta iken tırmış, Келгенсің икен bu жерге, Yanıp yaşarga tırış. To'ldirsa da, yondirsa da, Turmush bit ul mu'jiza. Baxtga izlab kishi, Dunyoni inglab giza. To'ldirsa da, yondirsa da, Turmush bit ul mu'jiza. Baxtga izlab kishi, Dunyoni inglab giza. Yaxşısında, yamanında, Күрсәтә ул кай вакыт.
нәрсен туйган икән бу дөньяны яратып. Туңдырса да, яндырса да, тормыш бит ул мөгъҗиза. Бәхеткә еңезләп кеше дөньяны иңләп йөзә. Туңдырса да, яндырса да, тормыш бит ул мөгъҗиза. Бәхеткә еңезләп кеше дөньяны иңләп йөзә. Киләчәккә калсын эшең, җирне бизәме гырак. Кышларда бит юллар яра, очарга биек ерак. Туңдырса да, яндырса да, тормыш бит ул мөгъҗиза. Бәхеткә еңезләп кеше дөньяны иңләп йөзә. Туңдырса да, яндырса да, тормыш бит ул мөгъҗиза. Бәхеткә еңезләп кеше дөньяны иңләп йөзә. Бәхеткә еңезләп кеше дөньяны иңләп йөзә. Дөньяны иңләп йөзә. Марат Ахмадиев сезгә 1+1 киносын карарга тәкъдим итә. Бик тетрәндергеч дип искәртте ул аны. Ә без бүген яшьлек тавышы кагыйдәләренә тугры калып, гел алдынгылар рәтендә баручы Марат белән сау булашабыз. Клибын соңгы тапкыр карап узыйк. Балачак үскән ягым, сагыныклар исемә төшерә. Җәйгем аттыр көннәрдә, ай зәңгәр күкләрдә, очып кайтам туган үскән җиргә. Урамнардан уйнап йөргән, яшьлеккә кайтыр идем. Шаугыр килеп үскән чакларга, бер кайтасы иде. Урамнардан уйнап йөргән, яшьлеккә кайтыр идем. Шаугыр килеп үскән чакларга, бер кайтасы иде. Авылым, авылкайым, таныш һәрбер сукмагым, ялан тәпи йөгергән якларым. Урамнарны бер итеп, яшьтәшләрне үз итеп, уйнап үстек синең кочагында. Урамнардан уйнап йөргән, яшьлеккә кайтыр идем. Шаугыр килеп үскән чакларга, бер кайтасы иде. Урамнардан уйнап йөргән, яшьлеккә кайтыр идем. Шаугыр килеп үскән чакларга, бер кайтасы иде.
кайым, газиз туган йорткайым, бишек жырын жырлады әнкәйім. Бірге типсін йөрәкләр, бірге узсын гомерләр, матур тормыш бәхет шатлығында. Урамнардан уйнап йөргән, яшьлеккә кайтыр идем. Шагыр килеп үскән чакларга бер кайтасы иде. Урамнардан уйнап йөргән, яшьлеккә кайтыр идем. Шагыр килеп үскән чакларга бер кайтасы иде. Шагыр килеп үскән чакларга бер кайтасы иде. Эх, нәнәйем дип җырлаучы Айгөл Миндиярова нәнәйе белән бергә төнге 3-кә кадәр «Несмотря ни на что» сериалын караган. Нәнәемнең күзләре кызарып бетә иде, ләкин озакка кадәр сериалны карап бетердек дип җиткерде Айгөл. Яшен бергә санап тормый шундый шаян нәнәем.
Раил Гизатуллин дусты киңәше буенча «Игра престолов» сериалын карый башлаган. Беренче сериялары кызык булмаячак дип әйткәннәр иделәр. Шуннан да шулай. Ләкин хәзер сериалны карап бетерәсем килә дип сөйләде Раил. Яшьлек таушы хит парадының 3нче урын иясен каршы алыгыз. Мода клибы белән хит парадыбызны ямьләндерүче Марсилиягә чират җитте. Яшьлек таушының иң модалы клибын карап узыйк һәм әлбәттә таушлар юларга онытмыйк. Аның коды 114. Хит парадның 2нче урынын яулаган резидентыбыз сезнең экраннарда. Илгә.
Безнең ішкі дөньяны аша. Син дә модадан артта калма. Гел яңаша киен заманча. Мода, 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 булмый модасыз яшә. Яңа чыккан модельләр ничек шәп. Мода, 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 булмый модасыз яшә. Яңа чыккан модельләр ничек шәп. Ай-ай, киен заманча гламур журналда. Күңелгәйин күкләргә очар. Ким булмассың һич син косма кызда. Бәхтең килеп иңеңнән кышар. Мода, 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 булмый модасыз яшә. Яңа чыккан модельләр ничек шәп. Мода, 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 булмый модасыз яшә. Яңа чыккан модельләр ничек шәп. Мода белән киенә белү сихри рәхәтлек бирә күзләргә. Бөтен дөньялар ямьләнеп китә. Шатлык нур өсти хәтта күзләргә. Мода, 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 булмый модасыз яшә. Яңа чыккан модельләр ничек шәп. Мода, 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 булмый модасыз яшә. Яңа чыккан модельләр ничек шәп. Мода, мода, мода. Ник утың сүнде жыры белән хит парадыбызда катнашучы Илнар Акрамов өчен тавышлар юлларга онытмагыз, дуслар. Сезнең ярдәмегез җырчыларыбызга кирәк. Карыйбыз. Алтын медаль иясе, яшьлек тавышы тапшыруның абсолют җиңүчесе. Карыйбыз. күп серләр җыелгандыр. Ни кутысында тәрәзәңдә янмады өзелеп көтсәм дә,
bägirge ütter Terezende ut yanmasa da Şaşkın күңел bari bir kütter Тапшырубыз тамам. Хәзер инде яраткан сериалларыгызны, фильмнарыгызны карый аласыз. Ләкин киләсе атнада шушы ук урында, шушы ук сәгатьтә ТМТV каналын кабызмый калмагыз. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.